Исәнмесез Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм сезнең белән очрашуны зарыгып көтеп алган мин Мәдинә. Хит парадта кызу көрәш дәвам итә. Җиңүче исеменә кем лайык булыр? Моны бары тик сез хәл итәсез. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Ә без тапшыруны башлыйбыз. Лайыклы хитта кунакта эстраданың танылып килүче яшь җырчысы Кукмара кызы Алия Мөбәррәкова. Сәлам, Алия. Сәлам. Кәйфләрең ничек? Кәйфләр әйбәт, рәхмәт. Алия, менә синең җырыңда туган яңны зурлавың, аңа хөрмәтең зурлыгы күренә. Менә шул кадәр халыкны җыеп, клип төшерү сиңа авыр булмадымы? Менә уйлап карасаң, әлеге җыр 25 ел диярлек үзенең вакытын көтеп яткан. Чөнки ул 90нчы елларның ахырында Кукмара районы эчке эшләр бүлегендә эшләүче ике офицер белән иҗат ителә. Аның берсе сүзен яза, Захид Сафин һәм икенчесе Рашат Миннехузин җырны көйгә сала. Мин бу җырны бала чагымнан ук тыңлап үстем, шуның өчен ул миңа бик якын. Бала чагыңда җырладыңмы бу җырны? Әлбәттә, инде җырлап үстем, ишеттем һәм шуның өчен дә яңартып, аны үземнең репертуарыма да алдым. Әмма клипны төшерүгә килгәндә, минем үземнең оештыручы тәҗрибәсе бар, ләкин минем өчен дә бу эш бик масштаблы, зур эш булды. Чөнки бер көн эчендә 30га якын локациядә булырга туры килде. Барлык кешегә вакытны туры китерергә кирәк. Һәм мин инде 2 атна алдан бик кайгыра башладым. Рәхмәт Кукмарама, райондашларыма, Кукмара районының хакимият башлыгына бик зур рәхмәт. Һәр бер адымны атлаганда мин шундый нык поддержка хис итеп тордым. Бу безнең тормышыбызда иң мөһиме шулай бит, Алия. Әлбәттә шулай. Алия, әйт әле, ни өчен җыр сәнгатен сайладың? Һәм беренче тапкыр чыгышың кайда иде? Беренче тапкыр чыгышым, әлбәттә, инде мәктәп елларында район мәдәният йортында булды. Мин ул вакытны ансамбльдә җырлый идем. Аннары студент елларында дуэтта җырладым, шулай ук чыгышлар ясадык. Менә ни өчен иҗат дигәндә, менә әйтеп киткәнемчә, ансамбльдә җырладым, дуэтта җырладым. Аннары инде 10 ел буе мин иҗаттан читкәрәк китеп, мәктәптә эшләп алдым. Ләкин шул вакытта да әкренләп иҗатка таба бардым мин. Әзрәк шигырьләр яза башладым. Аннары ул шигырьләр көйгә салынды, үзем җырлап йөри башладым. Аннары аны башкаларга да ишетәсе килде. Һәм менә шулай әкренләп мин яңадан иҗатка кайттым. Күңелдә булганны яшереп булмый бит аны. Агымга каршы да йөзеп булмый. Бу бик кыен икән. Һәм бу бәхет кешедә китерми. Шуңа Аллага шөкер, күңелемдә, тормышымда музыка бар дип яшим. Шәп, Алия. Әйт әле, әгәр дә менә Алия Мөбәррәкова үзенә бер төркем оештырса, мәсәлән, трио. Ул төркем ничек аталыр иде? Түркем дигәндә, менә мин әйтеп киткәнемчә, ансамбльдә дә җырладым, дуэтта да җырладым. Ә хәзер инде мин сольный җырлыйм. Бу минем характерыма туры килә дип әйтә алам. Чөнки ансамбльдә җырлаганда, дуэтта җырлаганда һәр вакыт кемгәдер таяна аласың, һәм син үзең генә түгел, әмма сольный булганда инде син үзең генә таянып җырларга тиешсең. Бу җиңел түгел, ләкин минем уйлавымча кеше барысына да өйрәнә ала. Үзеңнең хыялыңа тугры булып, тырышып эшләргә генә кирәк. Шулай, килешәм синең белән, Алия. Менә бит инде безнең тиздән яңа ел җитә. Синең дә куелган планнарың, максатларың бардыр, шулай бит? Бүлеш әле безнең белән. Әлбәттә бар инде. Планнар яңа елда эшләргә. Безгә көч, дәр биреп тора торган эш булганда, мин эшемнән һәр вакытта бәхетле. Бәхетле булганда ул бәхетне балаларыма да, якыннарыма да, барлык кешеләргә тарата алам. Шуның өчен эш булсын, эш булганда без бик тә бәхетле. Әйдә әле, Алия, мәйданны караучыларга җырлы сәлам юллыйбыз. Яңа ел дигәч, яңа ел турында җырлыйк инде, шулай бит. Әйдә. Яңа ел, яңа ел, елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, килсин безгә, килсин яңа ел. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, килсин безгә, килсин яңа ел. Ай, рәхмәт, Алия, шуннан да бәхетләре, шатлыклары белән килсен безнең киләсе елыбыз. Әңгәмәң өчен сиңа бик зур рәхмәт. Синең иҗатыңда да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз, Алия. Рәхмәт бик зур.
барлыкның аңладым шиткә киткәч сагынудан саргаюдан күңелләребез өзелгәч Кызмара урамнары тауына менеп карарга яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга төбәкнең һәр авылы, һәр ташы, шишмәләре, елгалары, киң кырлары, таулары, Кызмара урамнары тауына менеп карарга яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга Яратам, куанам һәм шатланам синең уңышларың белән көндә мин горурланам Кызмара урамнары тауына менеп карарга яшьлегемнең сөйгән ярын шунда эзләп табарга Кызмара Кызмара, алга, алга бара Кызмара, әйдә алга Кызмара, алга, алга бара Кызмара, без булдырабыз Кызмара урамнары тауына менеп карарга яшьлегемнең сөйгән ярын шунда эзләп табарга Азат Фазлыев белән Филүс Каһиров дуэт җырлаган. Филүсне үзебезнең бер чарага кунак итеп чакырдык. Иҗатташ дустымның җырлаганын тамашачы ролендә карап утырганда, әйдә, син дә җырларга чык дип Филүс мине сәхнәгә тартып чыгарды. Бу дуэт алдан планлаштырылмады, әмма кызык килеп чыкты, диде Азат. Филүс белән Азат җиз кыңгырау моңнары җырын башкарган. Башланды бит тәүге очрашу Уйламаган, көтмәгәндә безнең танышу Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне Сине миңа якын айткан айлы кичләрне Калдырма, язларга калдырма Ялгызымды утларына яндырма Сине калдырма, язларга калдырма Ялгызымды
şaklar Mizgillerine bəxit etken Qaynar kışaklar Üzün işik unutasın Yalıqın hislerini Sinemina yakın aytkan Ayılı kişilerine Seni kaldırma Yadlarına kaldırma Yalğızını Utlarına yandırma Seni kaldırma Yadlarına kaldırma Yalğızını Utlarına yandırma Beni kaldırma Seni kaldırma Yadlarına kaldırma Yalğızını Utlarına yandırma Seni kaldırma Yadlarına kaldırma Yalğızını Utlarına yandırma Ленара Батталова белән Марат Галимов хәтерлисеңме җырының клибын Мальдив утравында төшергән. Мальдивта төрле кызыклы хәлләр, маҗаралар булды. Бер заман урам буйлап барганда Марат кычкырып татарча җырлый башлады. Яныбыздан үтеп баручы кешеләр туктап, "Сез татарча җырлыйсызмы?" дип сорадылар. Танышып, сөйләшеп киттек һәм булар Питрәштән булып чыкты дип искә алды Ленара. Kütken yıldızlar beremler Tabında sıyıvım tugunda Hatırlıysanmı Min gaşık idin özümde Hatırlıysanmı Her kılın ko'nglimni nazladi Sizlerin uyatdi hislarini Hatırlıysanmı Yaratam deyip aytganni Hatırlıysanmı Hasretga yarattirgan Yazmışlarga muhabbatga Yalajayna Hatırlıysanmı Hasretga yarattirgan Yazmışlarga muhabbatga Yalajayna Hatırlıysanmı
yazmışqa urildi qarashim nazıma tirindi xatirlisinmi qavuşturgan ixlas suyuni xatirlisinmi hasretga yarattirgan yazmışlarga mahabat urgan jag'i jaynim yamli jaynim xatirlisinmi Азнакай шәһәренең мәдәният йортында эшләүче Газизә яңа елга спектакль әзерләүләре турында әйтте. Моннан тыш үзешчән башкаручылардан торган ансамбльдә дә эшлим. 10 елдан артык эшләүче ансамбль белән нинди генә шәһәрләрдә булмадык, кая гына чыгыш ясамадык. Яңа ел уңаеннан да концертларыбыз көтелә диде Газизә. Biz uçraşkan bu minutta tongda atmagan edi. Bir minutqa bu dünyada biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyuq to'ymashar edik. Bir minutqa bu dünyada biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan
лайыклы хит кунагы үзенчәлекле җырчы Цезария Сәйит таныш булыгыз. Исәнмесез, Цезария? Исәнмесез. Я сразу прошу прощения, что говорю по-русски, а не на татарском. И интервью мое будет полностью. Ярар, килешәбез. Иң беренче соравым сезгә шундый. Сезнең Цезария үзегезнең исемегезме? Һәм сез нинди милләттән, сез кая туып үстегез? Каян сез, Цезария? Я обычная девочка Розалия из татарской семьи. Но с детства мне всегда приходилось только на русском языке разговаривать и думать. Я татарскую речь дома редко слышала. И вот сейчас я стараюсь осваивать татарский язык, работаю над акцентом, на том уровне, на котором могу. Җыр сәнгатендә нинди генә жанрлар юк. Кайсы жанр сезгә якын? Мне кажется, все-таки я многожанровая певица, так как мне приходится петь и народную музыку, и современную, мировые хиты, и джаз я задеваю, можно так сказать. Академической, естественно, занимаюсь. Поэтому я не могу вот себя к какому-то определенному стилю отнести. Единственное, наверное, народной музыки больше у меня. Шәп. Үз гомерегездә бик күп конкурсларда катнашкансыз. Менә сезнең гомерегездә, тормышыгызда кайсысы истә калды? Вот как раз-таки конкурс, где я участвовала в 4 номинациях и привезла в Казань дипломы лауреатов в 4 номинациях. Вот как раз народный, академический, джазовый и эстрадный. Для меня была это победа над собой, когда ты просто за короткое время перевоплощаешься в другой образ, в другой звук и доносишь в разной стилистике песню. Вот. Афәрин диясе килә сезгә, Цезария. Әйтегез әле, менә сезнең сәхнәдә булган берәр кызыклы вакыйгагыз истә түгелме? Я об этом думала. Наверное, самое смешное, когда я очень редко, конечно, но забываю слова. Очень редко. Дело в том, что даже в Челябинске на выступлении свою авторскую песню, у меня этого видео нет, конечно, но, по-моему, на сцене я полностью сочинила новые слова, и они получились в рифму. Это вот один случай такой, который я просто выносила новую песню на конкурс. И очень волновалась, потому что она не похожа по стилистике на другое. И я спела не те слова, но придумала новые сразу. Сүзләре онытылган җырны безгә дә җырлап күрсәтегез әле. Нинди җыр булды микән ул шул? Ну хорошо, уговорили. Я жила всегда тобой, лишь думала права. Но настало время выжить, я отпускаю тебя. Мне не нужен тот холод в темноте ночи. Я хочу, чтоб было модно счастье обрести. Шәп. Цезария, җыр сезнең өчен нәрсә ул? Для меня песня – это отображение твоего мира, состояния, всех чувств, которые вообще на свете существуют. Тех чувств, которые конкретно в артисте сопряжены и которые он может донести. И что бы он ни нес, это всегда найдет отклик в любом человеке, просто каждому свое, вот так вот. Шулай. Да. Килешәм. Җыр ул чыннан да үзе бер зур тарих. Сезне күрүебезгә без бик шат идек. Алга таба да сезгә иҗади уңышлар телибез, саулык, сәламәтлек һәм киләсе яңа еллар белән сезне. Взаимно. Спасибо большое за приглашение. Вас также с наступающим Новым годом. Всего прекрасного и процветания.
Bilezigim kolunu altın, bileklerim dolmasın. Min akşanı yaratam da akşa özü saylasın. Gelsin moluk tulsını baylık, deli canım barısın. Ötken şaktan kürşetire mutlar şeçip qarasın. Efegin şemehesin, İngzatlısın ki yersin. Akşa avru diysek sözümine iyersin. Yanşığın yağımlı şınlı, süyen bəgrim diyesin. Minim süyüm satılmay qalımın ötülersin. Bazarda var dileri varsa, eller köpme qaradım. Akşamda tuğuk səndə bəxit taba almadım. Yana yürek indi nişlim, dənkələrini sanarımın. Süyü bulsa yüreğinde yanar dağda yanar mı? Ринат Гыйләҗев «Мәхәббәткә мең рәхмәт» клибы турында булай диде. Якыннар белән киңәшләшкәч, иң көчле хисне чагылдыручы, дөньяны мәхәббәт кенә коткара ала дигән сүзләрне исбатлаучы клип төшерәсе килде. Остазым Венера Ганиева клипны күңел эрерлек, елатырлык булган дип яхшы бәяләде. Аның фикре миңа бик мөһим диде Ринат. Sayın iken unutula ütkenler. Sağış dengizinde şumıp seni üzülüp kütkenler. Gitsen de sen yanlarımdan janda kala mehabbet. Ümit bilen yaşatkenge mehabbetke min rahmet. Yaşim haman hıyallarım akjilgen. Күңелдә туган saf hisler nakşulay kalsın iken. Gitsen de sen yanlarımdan janda kala mehabbet. Ümit bilen yaşatkenge mehabbetke min rahmet. Gitsen de sen yanlarımdan janda kala mehabbet. Ümit bilen yaşatkenge mehabbetke min rahmet.
мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәм дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәгәнгә мәхәббәткә мең рәхмәт. Мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәм дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәгәнгә мәхәббәткә мең рәхмәт. Өмет белән яшәгәнгә мәхәббәткә мең рәхмәт. Бәхет турында җырлаучы Гөлназ Сираева 2023 елга иҗади планнар һәм зур максатлар корып куйганын әйтте. Әмма планнарны тормышка ашырмыйча аларны сөйләргә яратмыйм ди ул. Серле Гөлназга уңышлар теләп, клипка күчәбез. Алдаша белми, яратсаң ярсып тибә. Ике йөрәккә бер кояш, бәхет нурларын сибә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Сызылып атқан таңнарны каршылык бергә генә. Таңнарда бергә уяну, бәхет бит ул шул менә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Гомер буе яратырмын, син диеп килдем җиргә. Бирмәм сине беркемгә дә, бәхетле без тик бергә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең
Динара Сәйитбатталова Куян йылында тамашачыларына зур сюрприз әзерли. Гыйнвар айында Мәйдан каналында яңа клибым чыгачак. Җыр әти-әниләргә багышлана. Бу клипны чын йөрәктән төшердек. Тамашачыларның да күңеленә хуш килер дип ышанам, диде Динара. Күзләремә тутырып кара, күзләр аша күренә яралар. Ярагына түгел йөрәктә тормыш эзләре. Бәхетле мизгелләрдә күп булды, давылларда югалып калмадык. Кулдан кулга тотынышып тик бергә атладык. Әле ярый син барла, бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдәгез шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Хаталарны тик бергә төзәтик, бер-беребезне гел шулай ишетик. Бер көнлек дөньяларда үпкәләүләрне кертмик. Тормыш матур, балалар үсәләр, буйга җиткәч барсын да белерләр. Аларга үрнәк булсын безнең үткән гомер. Әле ярый син барла, бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдәгез шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Әле ярый син барла, бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдәгез шулай атла, алга таба гел шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Дуслар, бу айда лайыклы хитта минем башкарудагы Телмә җыры да катнаша. Әлеге җырның көйен һәм сүзләрен Хәмид Мәткәримов иҗат итте. Бу җырым өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәр кемгә ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәм. Бер генә көне күрмәсәм, төшләремә кермәсәң, сагыштан янам инде. Уйларымда син генә, хыялымда син генә, яратам җаным сине. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит
сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Күзләреңнән мин күрәм, алдый алмыйсың беләм, бер сөеп кара инде. Әйтмәсәң дә мин сизәм, оялганыңнан күрәм, аш йөрәк серләреңне. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит сагыш күңелдә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит сагыш күңелдә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит сагыш күңелдә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит сагыш күңелдә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Телемә, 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 йөрәгемне телемә, болай да бит сагыш күңелдә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Сөйлә, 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 сөйлә серләреңне, хисләреңне миннән яшермә. Хисләреңне миннән яшермә. Руслан Трапезников бу атнада төрле шәһәрләрдә булып кайткан. Ә берничә атна элек Байкалдан кайтып төштем. Максатым Россиянең бөтен почмакларын йөреп чыгу, андагы халыклар, аларның тормышы белән танышу, диде ул. Афәрин, Руслан. Сәяхәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм бәрәкәте бар. Bek motor sening rəsm, istəlik idi mindan. Yoxqa şıqdım min kübmən, əzlədim hələ aşıqdan əzədən. Jillərgə uçdum ikən, istəligin yox irgən.
Лайыклы хитның бүгенге чыгарылышы тәмам. Тиздән яңа йолдызлар, аткан таңнарыгыз алсу булсын. Тормыш юлында шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын дигән теләктә, мин Мәдинә сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.